Төбәктің малсылык тармағы кышкы осырга әзерләнә. Райондың Рәсүлов крестьян фермер хужалыгында хужалык эшчәннәренең быелгы елда тәүге семинар кәңәшмәһе үтте. Урак компаниясына йомгак, кышкы мезгилгә әзерлек, мал кышлату кебек алда торган бурыстар көн тәртибенә куелды. Толырак безнең хәбәрчебез әзерләгән язмала. Булмай етим бала, ошоны без күтәрдек мал үзәге менән. Район хужалыктарында ике генә катын-кыз гадәти булмаган һөнәр үзләштергән. Шуларның береһе Рәсүлов крестьян фермер хужалыгының яһалма касыручысы Эльвира Ишмырдина, тармактың тәҗрибәле эшчесе. Ул яһалма касыручыларның төрле кимәлдәге конкурслар еңүчесе. Бүген хужалыкта Гольштейн Фридский тукымлы малдардан артым алуда ла яхшы уңыштарга ирешкән. Ел башынан хәзер бездә 125 бадау алынган. 2 ай эчендә без 25-26 бадау. Беренче елларда кыен була, дәркән өйрәнү киткәнсе. Шуннан уже еңел, үз эшеңдә яратсаң еңел була. Основной ассимилятор булып эшләйм мин менә 5 ел. Шул булай 16 ел стажым булды. Хәзер авыл хужалыгын алып баруда ла элекке алымдар үзен һәр вакытта ла акламай. Һәр вакыт яңалыктар индергән хужалыктар гына ниндәйдер уңыштарга ирешә ала. Хужалык җитәкчесе Радик Рәсүловтың малсылык тармагы һөт һау, унан күбрәк табыш алуга юнәлтелгән. Районда ошыга махсус кулайлаштырылган хужалыктар булса ла, фермер максатлы рәвештә был эштә алып бара. Белгечләр әйтүенчә, елның ниндәй килүенә карамастан Радик Гайнислам улы һөт һауда 3нче баскычтан төшкәне юк. Әле ноябрь үтмәгән, миндә 12 ай менә булаглайса калла Декабрьдә мәсәлән 14 басышы булаглайсак. Ассимиляторның эшләмәһе, язып бармаган, аны әйтә алмаям. Бүген дә көненә 20-25 килограмм сенаж, 5-6 кило бесән атып торалар, и фураж. Быелгы елда мен үз-үзгә план итеп алган 350 тоннага итәргә. Исәп инде менә әле 10 айда 290 тонна һавылган. Былтыр 1 елда 307 тонна һавык. Унан алдагы ел 16 ел 261 тонна. Менә әле безнең 2 ай вакыт бар. Шул көнне 1 тоннан да 350 тоннага итәргә. Артып бара. Ел һайын артабыз. Мал азыгының сифаты, ашату рационы малдарды яхшы шарттарда тотуда үз һөҙөмтәһен бирә. Хәзер быҙауҙарҙы ла айырым урындарда аҫрайҙар. Был иһә сирләгән саҡта бер-береһенә инфекцияның таралыуына юл ҡуймау өсөн дә мөһим ти белгестәр. Ябай гына ҡарап, теге крестьянса подход менән булмай. Если ул подход менән беҙ ҡалһаҡ, беҙҙең бер ҡасанда һөтөбөҙ дә артмай, прессыбыҙ да артмай, алдыға китеш тә булмай. Тармаҡта йыл һайын дәүләт кимәлендәге ярҙам, грант алыусылар һаны ла арта. Әле ошо уҡ хужалыҡта башлаусы фермер Куйбышев тоҡомло һарыҡтар алыуға ирешкән. Уның да йөнө сифатлы, үҙе 3 тапҡыр бәрәсләп, 30-35 килограмға тиклем ит бирә. Бына ошондай уңышлы эшләгән хужалыҡтарҙың эше менән танышыу, киләсәккә бурыстар билдәләү, иң мөһиме малдарҙы тотороҡло ҡышлатып сығарыу, тармаҡ алдында торған мөһим бурыстарҙың береһе. Гөлнур Ишбулатова, Хәйҙәр Көмөшбаев, Яңылыҡтар хеҙмәте.